Akbarс Arena stadionu meydançığı bugün Tatarstanlarının yol iti uğruna. Munda türlü master-klasslar öte, rizik da pişireler, şiir da söyler, spektaklda ko'rsatalar, jırlıylar da, biyiler de. Mine yaşav yeme hareketi meydançığında özünle nişe yaşta bulsan da 18'de kibik tuyasın. Zamanşa büyülerge de xirisalar solmağına da, kileşek için tavuş birgeç beyram iterge kilgenler. Жымға күні кеш голосовать етіп қайттым да сайларға ишу пропусклар белән музейларга да жүрдек инде без. Хәзер менә монда килдек диергә рәхәтләнеп. Матур итеп бейсем килә, өйрәнәсем килә, консерват итәсем килә. Монда бик матур, бөтенебезгә шатлык, тынычлык, шуны телим. Балалар үшін нинди генә мастер-класслар юк. Чүкү эштә тик тормый агачтан эшләнмәләр ясыйлар. Шынаякларга рәсем төшерәләр. Татарстанның якты киләчәген нәни казанлылар әнә шулай төрле төсләрдә күрә. Балаларга да бик ошый, бик күңелле эштәргәнсез. İl yılıyma var dünyada baskan şirke şım. Әдәбият сөючеләргә шигырьләр, җыр яратучылар алдында Татарстанның иң танылган җырчылары чыгыш ясый. Бүгінгі көн бірден илінің язмышын хал ете тұрған кім. Иліміз тыныш болсын, мотор болсын, суғыштар болмасын. Аллаға шүкір, мотор яшибіз. Халық үшін нинди генә оңайлыклар тудырмаганнар, нинди генә бәйрәмнәр юк мында. Менә әле генә мәдәният дөньясына кіріп, нинди китаплар алдым. Кайбер татарстанлылар үз тормышларындагы иң мөһим вакыйганы да бүгенгә туры китергәннәр. Что сделал предложение руки и сердца в этот день. Серьезно? Да, почти 6 лет уже встречаемся, и в этот день я сделал свой выбор. Акбарс Арена янындагы стадионда бүген Салават Фәтхетдинов, Олег Газманов, Ума Турман төркемнәре чыгышларда көтелә. Тавыш биргән һәр татарстанлы бәйрәмгә кушыла ала. Фәйрүзә Мәҗитова, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.